1941 ел 22 июнь. Радио шомлы хәбәр китерә. Фашист Германиясе Советлар иленә вәхшиләрчә һөҗүм ясый. Бөек Ватан сугышы башлана. Сугыш нинди авыр, каһәрле, шомлы бу сүз. Ул ничә миллион кешенең гомерен өзгән, күпме баланы ятим иткән, аналарны тол калдырган. Сугыш, меңләгән шәһәрләр җимерелгән, җир йөзеннән гөрләп торган авыллар юкка чыккан. Безнең Олы Миша авылы җирлегеннән 268 кеше сугышка киткән. Шуларның 36-сы утны-суны кичеп, зур җиңүләр яулап, туган авылларына әйләнеп кайткан. Олы Миша авылыннан 65 кеше, Олы Саурыш авылыннан 75 кеше, Түбән Саурыш авылыннан 68 кеше, Җәнәй авылыннан 23 кеше ил азатлыгы өчен барган сугышта батырларча һәлак булдылар. Хәзерге вакытта Олы Миша авылы җирлегендә бер Бөек Ватан сугышы ветераны яши. Ул минем якташым, авылдашым, утны-суны кичкән ветеран Муса абый Шәрипов.